Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Дөнья студиясендә бүген кунакта шагыйрә, популяр җырлар авторы Гөлүсә Шагбан. Фәнис Яруллинны Нурсия апасыз күз алдына китереп булмаган шикелле, Закир Шагбанны да нәкъ менә Гөлүсәсез күз алдына китерә алмыйм. Гаҗәеп көчле хатын-кыз, гаҗәеп түзем хатын-кыз дип әйтер идем мин аны. Һәм менә бүген без аның белән бергәләп әңгәмә кырып, ул кешене каян таба икән? Шул хакта да фикер алышырбыз. Гөлүсә, исәнмесез? Исәнмез. Менә мин мактадым сезне, һәм бу мактавым чын күңелдән. Шулай да менә Гөлүсә ул кем? Беләсезме, менә шундый матур сүзләр ишетү күңелгә бик рәхәт, ләкин мин үзем мактаганны бер дә яратмыйм. Яратмыйм мин мактаганны. Миңа күп кенә хатын-кызлар, менә сез әйткән сүзләрне әйтә, сез шундый көчле хатын-кыз, сез шундый, без хатын-кызлар барыбыз да көчле. Хатын-кызлар барыбыз да булган, хатын-кызлар барысы да көчле, хатын-кызлар барысы да теләсә нинди хәлдән чыгу ысулларын табалар, керәшәләр, эшлиләр, яшиләр. Бик зур урыннарда безнең хатын-кызларыбыз утыра. Шуңа күрә безнең хатын-кызлар барысы да шундыйдыр дигән фикердә мин. Ләкин көчлелекнең төрле чагы була бит аның. Кай вакытта көчлеләр дә сыгылып төшә. Ә Гөлүсә сыгылып төшмәдән үзен ничек тотып кала? Менә инде сорауыгызга сорау итеп бирсәм, менә сыгылып төшүне сез ничек күз алдына китерәсез? Менә мин әлегә хәтлек бер генә хатын-кызның да үзенә үзе түзәлмичә ниндидер бөтенләй түбәнлеккә төшкән дигән нәрсәләрне күргәнем юк. Ә ничек була ул сыгылып төшү? Ул бәлки нидер түбәнлеккә төшеп аладыр, ләкин ул үзен вакытында кулга алып, үзендә ниндидер көч табып, барбер киридән аякка баскан хәлләр бик күп. Ләкин сыгылып юкка... Ләкин Гөлүсә, баласы авыру булгач, иренә баласын ташлап чыгып киткән хатын-кызлар да бар. Иренең ниндидер сыйфатларына түзә алмыйча, башка ирне үзенә яр итеп чыгып киткән хатын-кызлар да бар. Мисаллар китерсәк, шактый, мин моны сыгылу дип Ансай алмыйм. мин язмыштыр дип уйлыйм инде. Ансай язмыштыр дип уйлыйм. Аннан соң ул күп нәрсә тәрбиядән дә килә. Менә без Закир белән кушылганда безнең әти иң беренче әти әйтте. Кызым, үзең сайлап алган язмыш, кире минем бусаганнан елап кайтып атлап керәсе булма диде. Безнең әти шундый кеше, ул бер әйтсә бер әйтә дә, әллә нигә бер әйтеп куя, ул шундый итеп әйтә, сеңдереп әйтә. Ул менә безне клубка кич белән клубка чыгарганда әйтә, әгәр күземә, йөземә кызыллык китерсәгез, балта белән чабып үзәм дип әйтә. Ул бит инде билгеле әти кеше беркемне дә баласын балта белән чабып үзми. Ләкин ул шул хәтлек сеңдереп әйткән. Без шунда гезгә кызыллык китерүнең нәрсә икәнен дә аңлаганбыз да. Безнең өчен иң мөһим нәрсә әти-әнинең гезенә кызыллык кына китермәсәк ярый дип яшәргә менә. Хәзер без аны үсеп, үзебез балалар тәрбияләгәч кенә шуның нәрсә икәнен аңлый башладык. Гөлүсә, Тәрбиядәндер дип уйлыйм. Кызыгызны сез шундый көчле хатын-кыз булырга әзерлисезме? Кызымның характеры, акыл ягы, белем ягы әтисе. Ансын теге үземне кимсетеп, Закирны күтәреп тә әйтүем түгел, ничек бар шулай. Математикалар, грамматика, бүтән яклап, логическое мышление, русча дип әйтим инде, менә алар барысы да әтисе. Шуңа күрә безнең беренче класстан ук әтисе дәресләрен карарга үзенә күндерде. Менә әтисе дәресләрен хәзерге хәлик. Ул миңа борылып та карамый. Теләсә инде сорау булсын аның дәрес темасы буенча, ул миңа борылып та карамый. Ул тора да, чыгып китә, әтисенә сорауын бирә дә, җавабын ала да килеп кире яшен дәвам итә. Ул шуңа ияләшкән. Йомшаклыгы без инде әзрәк мишәрчә каты булырга кыланабыз инде дә, ләкин бездә эчтә йомшаклык, менә кеше жәлләү, кемнеңдер менә кызгану хисләре алар бөтенесе мин Алисәдә бар инде. Ул менә шундыйрак йомшаклыгы. Ну, һәрбер йомшак кешенең эчендә шундый нык усаллык дип тә әйтмәс идем инде, яшидер инде һәрбер хатын-кызда. Тормыш үзе өйрәтә. Усалланасың да, телләнергә дә туры килә. Үзең якларга кирәк бит, әле монда үзеңне якламыйсың, гаиләңне дә якларга кирәк. Тормыш бит, тормыш булгач кемне генә чиратмыйсың. Үзеңне дә якларга кирәк. Гаиләңне дә якларга кирәк. Балаңны да якларга кирәк. Төрле тормыш хәлләре бит. Шуңа күрә усалланасың да, әрсезләнәсең дә, иренәсең дә, кайбер хәлләрне сабак итеп аласың үзеңә, гыйбрәтле хәлләрне сабак итеп аласың. Менә шулай итеп. Артист Закир Шагбан белән гомер итүе, гомумән артист халкы белән аның хатыны булып яшәү, ул бик катлаулы нәрсә икән. Беләбез бит, ул хакта инде күп сөйләнгән, ләкин
гап-гади ир кеше, гап-гади Закир белән яшәү авырмы, җиңелме? Менә мин аны теге интервьюларда да, теге аралашканда да күп әйтәм, Закирның күрмәү аның бер нәрсә түгел. Аның характеры бар. Менә аның менә ниндидер характеры бар. Миңа ярамый, минем җеннәремә ярамый торган характеры бар. Мин аны беләсезме? Ул бәлки ул үзен ничектер менә мин аның ички халәт, менә әле хәзер халәт мин аны белеп бетерә алмыйм. Менә мин аны күрәм ягадан караганда, ул шундый кечкәя кеше, ул әллә ниләр эшләргә мөмкин, ләкин аның içендә ялкаулык ята. Менә шуны кузгатып җибәрә алмыйм мин аны. Ул менә әллә ниләр эшләргә мөмкин ул. Хәзерге хәтлек без менә шуның белән Көрәшәсез. да, ул әйтә, мин нәдә Гөлүсә сөйрәп алып бара ди. Ну, ул инде гаиләдә ике кеше бөтенләй уңы бетәлми инде. Кемдер әзрәк ялкаурак, сүлпәнрәк була, кемдер әзрәк ут шикеллерәк була. Монда безнең минус тартылырга да, тиеш. безнең гаиләдә Закир ул бик талантлы, ә мин ут шикелле. Менә мин хатын-кыз, миңа бөтен сәйтен, кичкенә генә хатын-кыз үзең, мин инде үзебезнең автобуска утырып меңәр километр юллар, төннәр буе йокламыйча инде күп Закирның артистлары белән йөреп, Рульдә. хәзер дә инде рульдә меңәр километр төннәр буе кешәр сутка йокламыйча, менә теге хатын-кызда әллә нинди кешеләр барлыкка килә. Ул вулкан шикелле, менә шулай тыныч кына ята да, ул әллә нәрсәләрне актарып атырга мөмкин. Әллә нинди кешеләр бар ул хатын-кызларда. Закирның шул ягын әйтер идем, аның менә характеры әзрәк авыррак, аны селкетүе менә янында ныклы, аягында нык басып тора торган әдә Закир, мен сиңа булышыйм әле дия торган ир кеше булса, бәлки анарга әзрәк җиңелрәк булыр. Мен бит инде нәрсә дисәң дә хатын-кыз инде. Ул якка килгәндә безнең бит менә теге исемдә әйтеп утырасым, әйтәсем килми. Менә сәхнә артында шул ук теге радио, телевидениедә эшләүче әле яшьләр генә булса да сәхнә артына килеп, исәнме Закир абый дип исәнләшүне ничектер кирәк тапмаучы җитәкче дип әйтеп бетерә алмыйм. Менә шундый кешеләр бар. Күрмәгән кеше булгач исәнләшми, ул барыбер күрми исәнләшмим дипме, ул теге мин әйтер идем, ул күрмәлек бит ул чир түгел, ул кул белән күрешкәннән генә теге кешедән кешегә күчә торган чир түгел. Менә зур-зур дәрәҗәле кешеләр килеп сәхнә артында менә исәнләшү, язучылар, инде анда үзебезнең теге зур шәхесләр килеп кул биреп исәнләшәләр. Закир аларның ярты тавышыннан таный кем икәнлеген, алар үзләре дә Закир таныйсың дип, менә ул бит ике көнлек тормыш, исәнләшеп, күрешеп яшә. Менә шундый шигырьләр дә бар бит, менә нинди дәрәҗәдә югары икәнен белер өчен үлеп карау кирәктер дип әйтәләр бит инде, шуның шикелле. Иногда шундый кайбер кешеләргә бик теге ачу килә инде. Барыбер качан да булса кеше дөньядан китә бит инде. Шул вакытта килеп басып бер матур сүз сөйли башласа, менә авызын яптырасы килә. Сез шул вакытта даже килеп исән белә дип әйтмәдегез. Уйнап кына әйткән сүзләр бар, уйламыйча әйткән сүзләр бар. Уйлап, ләкин чынлап әйткән сүзгә тешне кыса түзгәне бар. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек. Инде кеше эшләп барды. Торулы. Күңел эретерлек сүзләр бар, ширдән терелтерлек сүзләр бар. Гомер буе йөрәк түрләрендә саклап йөртерлек сүзләр бар. Гөлүсә, иҗатыгызга күчегәле. Менә сезнең шигырьләрегезгә әйтегез әле. Шигырьләр язу, ул сезнең өчен иң беренче чиратта нәрсә? Танылумы? Ниндидер депрессиядан коткару алымымы? Яисә күп ныкталар? Юк, беләсезме, депрессия дигән ул миңа кагылмый. Миндә андый депрессияларга китү, ниндидер андый нәрсә, мин әзрәк күңелле төшенкелеге кебек нәрсә шундый җилисә башлый икән. Мин инде спортзалга, мин кич белән дискотекага, без театрларга да, мин бала белән әти-әни янына кайтып, минем апалар, туганнар янына кайтып китеп, минем андый мөмкинлекләрем күп. Миңа шуңа күрә депрессия дигән нәрсә бик алай теге борчымый. Шигырь язу ул миңа ул мәктәп чорыннан килә инде ул шигырь язу. Закир белән яши башлаганнан ул нишләптер мәшә кабынып китте дә инде, мәхәббәт тәэсирләре белән миндә. Шуннан мин күпләп шигырьләр яза башладым. Минем җырларыма килгәндә, минем җырларым, менә Закир җырларым минем нишләптер барысы да теге Айдар Тимербаев минем эч шигыремә җыр язды да, алар барысы да минем нишләптер теге танылып китте. Рамазановларның битен бер пәпитеп үпкәннән, Яраткан Азат Фазлыевларның хәзер теге
Ушулай киттилер инде, анда татар эстрадасында көп кенә җырчылар минем җырларымны җырлый. Кешеләр миңа мөрәҗәгать әйтә башлады. Гөлүсә, шигырь язып бир әле миңа да, менә синең шигырьләрең барсы да матур дип. Ә мин менә заказ язып, миңа ниндидер язып бир дигән сүз белән мин шигырьләр яза алмыйм. Мин аның барсына да аңлатам иренмичә, ул менә күктән иңгән ниндидер Аллаһ Тәгаләнең ниндидер бер кыдрәте шикелле. Аны шигырь язучылар бөтенесе шулай ирак дип сөйлиләр. Менә ул көннең теләсә кайсы вакытында синең күңелеңә шундый бер ниндидер дулкын килеп бәрелә дә, ручка аласың да, син менә шул Аллаһ Тәгалә җибәргән шул мәгълүматны язып кына куясың шикелле. Менә дөрес аңлата алсам, менә шулай язасың да, аннарсын күпмедер вакыттан соң шул шигырьне алып укыйсың да, мин яздым микән бу шигырьне, шуның хәтлек матур дип кат-кат әле мин аны интернет челтәрләренә куйгач, миңа шул хәтлек матур мактау сүзләре килгәч, мин кире кереп шул шигырьләрне укыйм, шул дәрәҗәдә матур микән дисең бу шигырь дип. Шуңа күрә ул бик теге шундый аңлатып бетерә алмый торган хис, ул бер нинди депрессиялар белән дә бәйле түгел, ниндидер авыр халәттән чыгу өчен дә бәйле түгел шигърият. Ул менә Аллаһ Тәгалә кемгәдер рәсем ясау таланты биргән, кемгәдер сөйләү таланты биргән, кемгәдер язу таланты биргән. Geli yılmayıp tırsın diysen minem yüzler Sina qarab tırsın diysen minem gözler İşitirge tilesen sin matur sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Kiregi ken minem sina sağınıva Seni kebik mehabetke tabanıvan Ömür boyu sinağına tabanıvan Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayayım diysen birazgına Küngeline tutsun diysen gelin aslına Yürekleri de basın diysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Гөлүсә, шигырьләр турында сөйләшәбез икән, милләттәшләребезгә һичшиксез берәр шигырьгезне дә ишеттерәсе килә. Үзегезнең күңелегезгә якын булган, үзегез шушы шигырьне укыйм дип, нинди телисез шундай? Минем төрле темага, бөтен төрле темага шигырьләрем бар, ләкин монда татар конгрессында кунакта булгач, дөнья студиясында кунакта булгач, бөтен дөнья татарлары бу тапшыруны әгәр яратып тыңлыйлар икән, татар баласы дигән шигыремне менә шул телефоннан гына укып үтсәм, гаеп итмәсләр дип. Рәхим итегез. Дөнья буйлап чыктым сәяхәткә, барлар өчен татар баласын. Күтәрелдем биегүрләргә мин, кичтем юллар, үттем даласын. Кайда гына булыйм каршылады ачы гизле татар баласы. Чит илләрдә хәзер хөкем сөрә ата-бабаларның йоласы. Чит илләрдә яшисең син, татар, тамыр җәйдең читләр җиренә. Баш салырга кайтып туган илгә, хакың бар, онытма синең дә. Яшәсәң дә үз илеңнән ерак, Татарстан синең ватаның. Кайтсаң кабат киң кылачын җәеп, каршы алыр сине татарың. Язмыш сине адаштырган булса, саташтырган булса юлларың, тик онытма, тик ялгышма гына, Татарстан синең ватаның. Себердәме, ерак Кырымнанмы, синдә ага-гади татар каны, тормыш сынауларын үтә-үтә биегүрләр яулы синең даның. Адаштырса язмыш бураннары, саташтырса синең юлларың, югалмассың тормыш давылында, исән булса синең ватаның. Гади дә син, татар, горур да син, атаклы син, биек һәм затлы, яшәсәң дә ватаныңнан ерак, татар мин дияргә син хаклы. Әфәрин Гөлүсә, бик матур шигырь. Чынлап та менә шундый татар җанлы булып яшәргә язсын, татар дип яшәргә язсын. Һәм бу сүздә генә калмасын иде, һәммәбез өчен дә. Закир белән әңгәмә алып барганда, ул әйткән иде, концертларны оештыру өчен менеджерлар җитми, менә безгә оештыручы кешеләр җитми дибәйме. Ләкин бу авырлыкны иң күп тоючы кеше мөгаен сездер. Сез ничек уйлыйсыз, ни өчен безнең татарда әле менә бу тармак һаман да үсеп китә алмый? Ул беләсезме, менеджерлар җитми дип әйтергә җиңел. Ә менә һәрбер концертларны оештырырга алынган кеше иң беренче товарны карый. Синең товарың кешегә тәкъдим итәрлекме? Ул товар белән син акча эшләргә мөмкинлегең бармы? Акча эшли аласыңмы? Шундый сорауларга башта җавап эзли менеджер дигән кеше. Монда бит бер генә яклы булырга тиеш түгел. Ул башта үзен менә шул ниндидер менеджерларга үзен тәкъдим итәр алдыннан, мин моны Закирга гына әйтмим, любой артист үзен башта шул дәрәҗәгә күтәрергә тиеш. Ул
товар булырга тиеш. Ул кеше бөтен тамашачыларның күңеленә хуш килергә тиеш. Аны тамашачы яратырга тиеш. Аңа кытлык булырга тиеш дип әйтим мин аның иҗатына. Шул вакытта гына син үзеңне ниндидер менеджерлар кулына тапшырырга, шул вакытта гына менеджерлар хәтлем синең белән эшләргә мөмкин. Ә ул сине теге ватык арбаны сирәп бара торган ат шикелле ул сине сирәп барырга тиеш түгел дип уйлыйм инде мин. Ә нишләп әле ул сиңа ниндидер бер ят кеше килеп, туктале бу бит талантлы, мин монарга акча кертим дә, моның белән акча эшлим дип. Ул бит хәзер бик теге русча әйткәндә рискованный эш. Син акчаңны кертәсең, ә анда әгәр ул эшләп китмәсә, шуңа күрә син үзеңне башта товар итеп, дөрес итеп, бөтен яклап, ачып күрсәтергә тиеш. Мин шулай дип уйлыйм, менә кемнеңдер өстенә сәленеп ятырга кирәкме дип уйлыйм. Ә мин үзем дә шул хәтлек кеч тоям, менә мин энҗе уйлап карасам, мин журналистиканы да укып битердем бит инде. Аннан соң логопедка икенче югары белемне алдым. Балалар бакчасында да белемем бар минем. Мин теләсә нинди тармакта гына тотынып эшләсәм дә, теләсә нәрсә эшли алырмын кебек. Ә менә Закир янымда булгач, мин ниндидер бер эшкә тотынып эшләсәм, миңа Закирны бөтенләй калдырырга туры килә бит. Мин иртәдән кичкә хәле бит үз эшем белән мәшгуль булырга тиеш. Игә дә ул эш ярып кайтса, идә дә шул, башыңда да шул, уеңда да шул, бөтен дөньяң белән яшисең бит, ниндидер бер нәрсәгә бирелеп эшләсәң. Ул вакытта Закир бөтенләй кала дигән сүз. Аның бит әле тирәендә кешеләре дә менә монардан әз булса да файдасын күрергә, һәр бит күрми дә, күрә дип тормыйлар. Менә һәрбер кешедән ниндидер файда күрү ягына карыйлар. Шуңа күрә аны да бөтенләй калдырып бетеп булмый. Рәхәтләнеп торып Закир белән генә эшләр идем. Үзе әзрәк теге салмаграк. Теге ул да минем шикелле янса, без әллә инде вулканнар аттырып эшләр иде. Ләкин безнең ул әзрәк или яше шул якка киттем инде иледән соң дип әйтәм инде. Или ул гел шундый булды микән хәтта аңлам. Гомер дә бик тиз үтеп киткән. Безнең бергә яшәүебезгә дә 16 ел үтеп киткән. Аңламыйм әле мин ниндилеген. Әлегә хәтлек аңлап бетерә алмыйм. Ләкин әле бездә алда Алла бирсә гомер бар. Эшләрбез. Менә быел чынлап торып укуны бетердем, дипломны алдым логопедка, ләкин Закир янында мин һәм үз эшем белән тагын китә алмадым инде. Яңа җырлар яздырдык, яңадан яңа клиплар төшерәбез, аларны төрле радио, телевидение ротацияларга бирәбез, концертлар оештырабыз, эшлибез, шигырьләр дә языла. Менә бөтен нәрсә без дигәнчә, Аллага шөкер. Үзебезнең яктан әзрәк инициатива булырга тиеш. Закир ягыннан инициатива булырга тиеш. Гүлсә, шулай да һәрбер кеше бит инде кем турындадыр гына уйлап яшәргә тиеш түгел. Гүлсә турында уйларга вакыт каламы? Үземәме? Мин үземә үзем турында. Мин теге үземне яратам, мин үземне. Үземне яратам, үзем турында теге һәр бик күп мәгълүмат, интернет челтәрләрендә дә китаплар да, психологиядә укыйбыз, анда бигрәк тә хатын-кызларга бик күп киңәшләр бирелә. Чөнки ни дисәң дә ир белән хатын проблемасы бик киң җәелгән проблемаларның берсе бит инде аларның үзара мөнәсәбәтләре. Хатын-кыз хәзер бит инде күбрәк хатын-кызлар үзләренең яшьлекләрен иратларга сарыф итеп бетерәләр дә матур вакытларын. Алга төшкәч үкенәләр, шуннан чыгып психологиядә төрле акыллы сүзләр пәйда була бит инде алга без шуларны үзебезгә алырга тырышабыз инде шулай итеп теге үзебезне читтә калдырмыйбыз дип уйлыйм мин. Мин үземне менә минем яшьлегем үтте, менә шуны булмый калды, монсы булмый калды дип үкенерлек эшләр булмады. Рәхәтләнеп яшәргә бөтен мөмкинлек бар. Теге бәяләр арта дип елап утырсаң, монсы арта дип елап утырсаң, ул сиңа шундый авыр булып, теге сырыт төстә булып күренә тормыш. Әгәр инде менә үзең кояш шикелле менә ярар артса бит инде нишлисең? Икенче яктан бирә, ул бер яктан чыга, икенче яктан керә дигән шикелле нәрсә, үзең оптимист булсаң, тормыш икенче төрле матурак булып күренәдер шикелле инде менә. Шулай итеп теге үзебезгә, теге кызыма, үзебезгә, үзебезнең якыннарга, үзебезнең дусларга теге үзебезнең игътибарны биреп, үзебез тормышны матурайтыр өчен чаралар уйлап табырга тырышып шулай яшибез инде. Гүлсә, мин сезне тыңлап торам да, шул кадәрле теге төшенкелеккә бирелмичә, шул кадәрле сезнең дөресен әйткәндә үзегезнең психолог булып эшләрлегез бар. Мин аны психолог киңәшләрен язырлыгыз бар. Мин уйлап куям да, мин аны Закирга да безне һәр көнне сөйләшкән. Закир, менә психолог күзлегеннән караганда дип тора. Ул сүзне көненә 50нче тапкыр ишетә ул мине. Менә психолог күзлегеннән караганда синең һәрбер хәрәкәтең, синең һәрбер әйткән сүзең, синең киенгән киемең, синең чәчеңнең даже чәчеңнең таралган якына карап ук синең нинди халәттә, нинди тормыш белән яшәвеңне күрсәтеп тора. Шуңа күрә туры утыр, сүзеңне изеп әйтергә өйрәт. Мин аны өйрәтә инде үзем психолог булып беттем. Барасы юлларың буталса, йөрәгеңне ялкын уталса, юлдаш итмә хәтта дусларың,
Yeneşende bulsun öz yarın. Yazmış illerinde sığılsan, yalgışkına avınıp yığılsan, kulsuz masini ütken gitkenge, ışan barı ömür itkenge. Yazmış illerinde sığılsan, yalgışkına avınıp yığılsan, kulsuz masini ütken gitkenge, ışan barı ömür itkenge. Kulsuz masini ütken gitkenge, ışan barı ömür itkenge. Işan barı ömür itkenge. Әни кіші болаrak қызыңыздың енешесінде, Алиса енешесінде сіз нендей иратны көрерге тілер едіңіз? Нәрсе деп айтам инде, мен аңа тиги яшырын батырын түгел, кызым өзүңнүң бүтүнлөй тиги уңганлыгыңды көрсөтүп битирме. Өзүң бүтүнлөй булганлыгыңды көрсөтүп битирме. Ират табырга тийиш, турмушун ират сирерге тийиш, хатын кыз өзүнүн азыраак кадырын билип, әни буларга тийиш, балалар тербиелерге тийиш, ауыр жекнин ауырагын ират тартырга тийиш. Окуган киши болсын, мен анарга бир көчөндө кызым ириң бай болсын, алай болсын дейм, окуган киши болсын, билимли киши болсын. Гыйлемле киши болсын. Гыйлемле киши болсын деп айтам инде көбүрөөк. Киши арасында болгон киши болсын, билимли киши болсын, тербиялі, тәртиплі, ата-анадан туган киши болсын. Өзүбүз биле турган киши болсын деймин инде. Ол кояндыр көктөн түшкөн кояндыр. Әллә ким ул атиси ким, әниси ким өткөн турмушун билмеген киши болмасын, өзүбүз билген киши болсын. Тиги күз алдында болмаса да ничектир нидер мәгълүматлы киши болсын деп айтам инде. Тәрбиелерге тырышасың, ләкин мен никтер әни алымнарын, менә әни безне ыршырга да яратайды, төрле вакыт булайды. Менә безнең әни ник шулай кырыс икән дип уйлыйдык. Шул хәлгә әнигә безнең тартылу, әти белән әнигә тартылу көче шундый көчле безнең. Шуңа күрә мин дә әни алымнарын алып, әзрәк ырышкан вакытларда аркасыннан кагып кына шулай дә баягы психологларның баланыга алай тавыш күтәргә ярамый дип сөйләсәләр дә, ләкин һәрбер нәрсәнең үз җае, үз вакыты ансыз гына да булмый. Бала аннары бүтүнләй теге йомшаклыкка да өйрәнеп бетмәсен дип әти әни алымнарын да кулланырга. Чөнки без үзебез теге әти әнинең тәрбиясендә үскән балалар буларак, ичебез дә, энекәшем дә, апа да бөтенебез тәртипсез түгел, бөтенебез тәрбияле, гаиләле, әти әни дип безелеп тора торган, ярдәмчел балалар булып гаиләләр кырып үскәнбез икән. Барыбыз да бер кешегә кияүгә чыгышың белән яшәргә тиеш дип яшәгәнбез икән. Шулай итеп, безнең әти-әни безгә дөрес тәрбия биргәндер дим. Шуңа күрә әти-әни тәрбиясен балага бирергә тырышам. Бу безнең менә татар гаиләләрендә хас булган менә шушы тәрбия алымнары бит инде гөрүсә. Әйе. Һәм шушындый нәрсәләрне сакларга тырышу ул иң яхшы сыйфатларның берсе. Ул менә саклыйм дип сакламый, ул үзеннән үзе килә. Үзеңә салынган икән, димәк, син аны балага да салырга тырышасың. Әгәр авылда әби бабайлар бар икән, әти-әниләр авылда яши икән, әгәр яшь парлар шәһәрдә яшиләр икән, балаларын кайтарсыннар әти-әниләренә, әби бабаларына, ни хәл мөмкинлек бар, аларның тәрбиясен күреп, күрсәтеп калырга өлгерергә кирәк. Әйе. Аларда иң асыл сыйфатлар барыбер ни генә дисәгез дә, авылда сакланып калган гөреф-гадәтләр бар. Әби бабасы булган кеше ул иң бәхетле кешеләрнең Иң берсе. бәхетле кешеләр, Әти әнигә дә иң җиңеле баласын тәрбияләгәндә менә шул Әйе. әби бабаларның булулары һәм балаларның, оныкларның шул алар янында тәрбияләнеп үсүе. Гүлсә, әңгәмәбезнең ахырында һәр кешегә бирелә торган сорау. Нинди хыялың бар? Минем нинди хыялым бар? Менә минем Кабатланмас безнең сөйләр дигән шигырь китабым чыкты, 2000 тираж белән чыкты. 2000 тиражда сатылып бетте, таралып да бетте, сатылып да бетте. Зур тизлек белән шигырьләрне яраталар, сүздә юк. Әле мин Шагбан хатыны булганга, инде бренд Шагбан бренды булганга белмим. Шигырьләрне бик яраталар. Менә хәзер тагын бер шигырьләр җыентыгы чыгарасым килә. Монсын да яңадан кабатлыйсым килә. Тагын берен чыгарасым килә. Күңел эртерлек сүзләр бар дигән. Минем шундый Рифат Зарипов башкарымда шундый шигырем дә бар. Җырым бар, күңел эртерлек сүзләр бар. Тагын бер китаплар җыентыгын чыгарасым килә. Әкиятләр язам. 5-6 әкиятым бар. Шул әкиятләр җыентыгын чыгарасым килә. Тагын хыялым, минем хыялларым әле күп түгел. Шәһәр кырыенда
Ниндидир ушундай урман янында кичкене генә авыл ие шекелле агачтан мунчасы булган шундай ий булдырасым килә. Шунда тигезлектә матур итеп яшәсе килә. Туганнарның, үзебезнең балаларның оныкларын шунда камыр ашлары пешереп, шунда картлыкта шунда тигез генә матур гына итеп яшәсе килә. Шәһәрдәгесен дә калдырып, анда теге балалар белән шундай менә матур итеп яшәсе килә. Киләчәктә әти-әниләр заграк яшәсеннәр иде. Туганнар белән дус, матур дип яшәсе килә. Хыял, бөтен хатын-кыз хыялы инде бездә дә. Хыяллар искиткеч матур Гөлүсә. Менә фәрештәләрнең, Худайның амин дигән сәгатенә туры Амин. килеп, алар һичшиксез тормышка арсыннар иде. Мин бары тик уңышлар телим. Улы йөрәкле булганыгыз өчен саулык, сәламәтлек бирсен Ходай сезнең үзегезгә дә һәм бу очрашу соңгысы булмасын иде әле. Амин. Менә сабылашыр алдыннан үземнең 4 еллык шигырем белән тәмамлыйсым килә. Татар үлмәс җырымыңы барда, җырмың тынмас татар яшәсә. Тормыш юлын нурлы итим дисәң, җырмың белән атла янәшә. Гөлүсә Шагбан. Сабылашам. Афәрин. Рәхмәт. Сабылашабыз. Хөрмәтле милләттәшләр, бүгенге тапшыруыбызның кунагы шагыйрә, бик күп популяр җырлар авторы Гөлүсә Шагбан иде. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Сезнең белән студиядә Әнҗи Шәһиддинова булды.